Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, туганнар, райондашлар. Самоизоляция вакытында бер генә минут вакытыгызны да әрәмгә үткәрмәгез. Үзегезнең гаиләләрегез белән тәмле-тәмле ризыклар пешереп, ашап, рәхәтләнеп өйләрегездә торыгыз. Бүген исә без сезнең белән якмыш дигән ризык пешерәбез. Якмыш ризыгы өчен без куярга тиеш булабыз әче камыр. Бу рецепт безнең дәү әниебездән килә. Ул вакытта инде алар ипи пешерәләр иде пичтә. Шул ипи камыры белән, әпәй камыры белән дибез инде без мишәрләр Көркөрнәлдә. Әпәй камырыннан якмыш пешерә торганнар иде. Бүген инде без хәзер эшкә тотынабыз. Камыр куябыз. Менә инде мин камырны су белән куям. Сөт белән түгел. Менә хәзер минем рецепт була инде, бу дәү әни рецепты булмый, дәү әни рецепты булса кичтән калган әпәй камыры булыр иде. Бусы инде дилбәрчә була. Киттек, менә минем кулымда су. Су ничә граммын икәнен әйтә алмыйм, мин инде шулай пример куярга өйрәнгән. Бусы безнең не очищенный инде теге исле тәмле көнбагыш мае. Бусы безнең чистартылган көнбагыш мае. Мин инде әз генә менә шуның рәхәтлек майонез салам. Бу вакытта инде элеккеге заманнарда майонез булмаганнар, хәтерлим әле мин. Комбинжир дияләр иде. Мин инде әле ул комбинжирдан пешерелгән нәнәйләрне ашап үскән кеше. Инде менә шулай алдан чүпрәне кабартып куйдым һәм шул чүпрәне салып җибәрәм. Ул заманда инде чүпрәләрне болай иттереп кабартыш юк иде. Колмак чүпрәге белән пешерә торганнар иде ипиләрне. Һәм шул бик тәмле була торган иде инде. Хәзер ул хәзер дә тәмле, ләкин ул вакытта пичтә пешкән булгач, менә шулай чамалап кына тоз салабыз. Чамалап кына песогын салабыз инде менә шулай иттереп. Мин инде алай граммлап эшли белмим, граммлап өйрәнмәгәндә. Әйбәт иттереп болгатабыз менә шулай иттереп камырыбызны. Оныбызны алдан иләп куйдык инде без камыр өчен. Онны бит инде һәрберебез белә, күбрәк иләгән саен камырыбыз кабара төшә. Шуңа күрә инде мин менә бер 5-6 тапкыр онымны иләп куйдым. Инде хәзер болгата-болгата гына менә шулай иттереп оныбызны салабыз. Күпме? Теге менә шуның хәтле кешеләргә шуның грамм, шуның хәтле он китә дип тә әйтә алмыйм. Чөнки мин аның кем ничек камыр куя инде, гаилә ничә кешедән тора. Безнең гаиләбез зур түгел, 2-3 кенә кешедән торабыз без. Башка вакытларда камырны зуррак чиләк белән дә куям, чөнки мәдәният йортында һәрвакыт бәйрәмнәрдә без чәйләр эчәбез. Балаларыбыз клубка йөри торган, бик яратып ашыйлар безнең якмышны. Менә безнең камырыбыз изелеп бетте. Камырны озаграк изгән саен камыр тизрәк кабара. Бу турыда без бөтенебез белә. Менә камырыбыз әзер безнең. Камырыбыз изелеп бетте. Менә шулай иттереп матурлап салфет белән каплап куябыз. Камырыбыз җилләнмәсен өчен. Әллә кая ялларга куеп азапланмыйбыз без аны. Һәм без инде алдан чистартып куйган идем бәрәңге. Бәрәңгене куеп җибәрәбез газга. Бәрәңгебез пешкенче, камырыбыз әзер була Алла бирсә, Алла теләсә. Һәм бәрәңгегә әле без тагын тоз да салабыз. Ну, тозны салабыз, бәрәңге кайнап чыкканнан соң. Бәрәңге ярылмаска әйбәтрәк була. Аллага тапшырып камыр белән бәрәңге пешкәнне көтәбез. Бәрәңгебез пешеп чыкты. Хәзер сөт салмыйбыз. Шалт иттереп йомырка сатабыз. Йомырка бер дүртне салабыз. Бәрәңгене изәбез. Йомырка якмышның йомыркасы күбрәк булган саен сары матур була. Авыл җирендә үзебезнең йомыркаларыбыз, тавыкларыбыз салып тора. Авыл күкәе, авыл йомыркасы дибез бит инде без. Менә шулай иттереп, әйбәт иттереп изәбез ботка ясап. Тәмле исләр чыга, сезгә дә чыга торгандыр дип ышанам инде. Менә ай-яй тәмле ботка ис күтәрелде кухнябызга. Менә шулай иттереп. Шуннан сыер май салып җибәрәбез. Сыер мае салып җибәрәбез. Менә шулай иттереп хәзер маебыз эри боткада. Менә шулай. Икенче каплап торабыз. Һәм камырыбызны карыйбыз. Субханалла, менә камырыбыз матур гына итеп күтәрелгән. Матур гына итеп камырны куна тактага төшерәбез. Менә. Менә шулай иттереп. Һәм якмыш ясарга тотынабыз. Якмыш ясарга тотынабыз. Якмышның бәрәңге кәкәшенең камыры бит инде аның төче була. Ә якмыш ул безнең әче камырдан, яңадан кабатлап әйтәм инде, әче камырдан һәм уклау белән җәелмичә эшләнергә тиеш. Менә шундый шариклар ясап куйдык. Һәм без җәемнәр ясыйбыз инде менә шулай иттереп, менә менә шулай иттереп, менә шулай иттерәбез дә. Хәзер табабызга. Менә шулай иттереп сыер мае белән генә майлап алабыз. Менә шулай генә иттереп. Менә шулай иттереп кенә. Менә шулай иттереп кенә җәймәне менә шулай җәеп куябыз. Җәеп куябыз. Менә шулай. Бик җайлы, кул белән генә. Уклау әйләндерәсе дә юк. Якмышны дәвәни без йокыдан торган җиргә пешереп куя торган иде. Бүген дәвәниемне искә алуларым дәвәниемә дога булып барсын. Алып, менә шулай иттереп, якмышларыбызның камырларын, җәемнәрен килеп куйдык. Менә шулай ялт иттереп. Ага. Хәзер кашык алыйк әле. Менә шулай иттереп бәрәңге боткабызны бутап җибәрәбез. Менә шулай, ага. Искиткеч тәмле ис кухнябызга таралды. Һәм менә менә шулай. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә. Менә шулай итеп. Бу, бу инде ягып куйганга күрә якмыш дип аталгандыр дип уйлыйбыз инде, шулай бит? Менә бит бәрәңгене ягып куябыз. Вәт. Менә шулай. Бәрәңгебезне каплап торабыз һәм духовкабызны кабызып җибәрәбез. Менә шулай итеп духовкабызны кабызып җибәрдек. Без аның йылынганын әллә ни көтеп тормыйбыз инде. Ул, Алла бирсә, хәзер шунда бергә якмышларыбыз кабара-кабара әкертен генә бергә духовка белән йылынган арада бергә пешә була инде алла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тәмле иттереп пеш, тәмле иттереп ашарга язсын. Субханалла! Менә бит якмышларыбыз да әзер. Менә, менә, менә. Вот. Хәзер ага, бу табасын урынына алмаштырып куйдым. Шулай иттереп. Менә шулай иттереп. Бер ничә минут пеште дип әйтик икән. 20-25 минут вакыт узгандыр. Алдан эретеп куйган им сыер мае. Шул сыер мае белән йөздереп-йөздереп майлыйбыз. Холестерин диеп уйлап тормыйбыз, тәмле иттереп ашыйбыз. Менә шулай иттереп, менә субханалла. Ай, исе искиткеч булды менә. Дәвәнием якмышлар суылып китте. Менә шулай иттереп Матур гына тәрилкәләргә алып куябыз менә шулай иттереп. Менә, менә, менә шулай. Менә шулай. Менә. Менә безнең якмышларыбыз әзер. Менә шулай иттереп. Менә генә хәзер теге таба пешкәч бушына алырбыз. Менә кадерле дусларым, безнең татар хатын кызлары пешерми, пешерә белми торган ризыклар юктыр. Гомумән алганда татар хатыннары, татарлар э, кунакчыл халык, төрле милләт ризыкларын тәмле иттереп пешереп, кунаклар чакырырга ярата. Ә Хәзерге вакытта Без инде өйләребездән чыгарга ярамагач, үз гаиләләребез белән генә тәмле-тәмле татар халык ризыклары пешереп, ашап, тыныч кына дөньялар иминленгәнен көтеп торыйк. Алла бирсә, Алла кушса, барсы да әйбәт булыр. Ә инде дөньяларыбыз тынычланып, бу карантиннар узганнан соң, мәдәният йортларыбызга Алла бирсә, кунакка килеп, бәйрәмнәребезгә килсәгез, мин сезгә якмыш пешереп ашатырмын да әле. Тәмле булсын, дуслар!